Хәзер яңгырашак җыр бүләкне тыңларга, олы хөрмәткә, мактауларга лаек булган Балташ районы үзәге Иске Балташ авылында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны, тыныч тормышта үзенең бөтен гомерен яшь буынны тәрбияләүгә багышлаган, күңеле җыр-моңга бай булган Әхнәф Масхар улы Масхаровны якынрак чакырабыз. Хөрмәтле Әхнәф Масхар улы, сезне олуг юбилеегыз 100 яшыгыз тулуыңайынан Балташ районы хакимияте хезмәткәрләре һәм барлык Балташ районы халкы, шулай ук газиз балаларыгыз, оныкларыгыз һәм сез белем биргән укучыларыгыз исеменнән Миңләхмәтовлар гаиләсе, Фәнзәви Бари улы һәм Илгизә ханым, аларның кызлары җырчы-композитор Эльвира Хаматнурова, Алихан Нур ихлас тәбриклиләр. Хөрмәтле якташыбыз, сугыш һәм хезмәт ветераны Әхнәф Масхар улын Ходай бүгенге көнгә тиклем киләчәк буын өчен саклый торгандыр. Әхнәф Масхар улы дәһшәтле сугыш елларын үтеп, ныклы үрнәкле гаилә корып, асыл балалар үстереп, бик күп еллар мәгариф өлкәсендә эшләде. Хезмәт еллары белән бергә иҗат эшендә дәвам итте. Ул үзенең шигырьләрендә газиз туган ягыбыз Балташ районыннан туган илебезгә, аның матурлыгына, тынычлыкка, бердәмлеккә, игелек-изгелеккә мактау җырлый. Укыткан укучылары да илебезнең төрле төбәкләрендә дәрәҗәле тырыш хезмәт ияләре. Хөрмәтле Әхнәф Масхар улы, төз наратлар сыена горур тауга, ил тояна асыл ирләргә. Сез олы йөрәкле, мәрхәмәтле, киң күңелле, юмар җанлы, хезмәт сөйчән, ярдәмчел, абруйлы шәхес булып гомер итәсез. Сезгә балаларыгыз, оныкларыгыз игелегендә, укучыларыгыз, якташларыгыз рәхмәтендә данлы хезмәт елларыгызның җимешләрен татып, ак дөньяларны тагын да паклап яшәвегезне телибез. Аллаһ Тәгалә гомерегездә бәрәкәт, шәфкатьле йөрәгегездә куәт бирсен. Җыр туадыр сезнең күңелләрдә, ишар кошлар канат какканда, якты булсын гомер агышыгыз. Җыр моңнарга үрелеп акканда, көч һәм дарман сездә үлчәнмәгән, тәкъдир язган яшьнәп яшәргә. Насыйп булсын алгы көннәрдә дә сыгылмый һәм сынмый яшәргә. Менә шундый изге теләкләргә тулы хат юллары сезгә багышлана, хөрмәтле Әхнәф Масхар улы. Без дә изге матур теләкләргә кушылабыз һәм сезнең өчен җырлы бүләк тапшырабыз. Сез үзегез иҗат иткән шигырь юлларга якташыгыз Эльвира Хаматнурова язган һәм аның башкаруында гармончыга җыры табыннарыгызны тагын да күркәмләндереп, йөрәкләрегезне тагын да дәртләндереп, бәйрәм рухын тагын да күтәреп җибәрсен. Олуг 100 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Эфир лукындарында җыр сезнең өчен, хөрмәтле Әхнәф абый.